إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен халыкны, бөтен мәхлукны әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, ихластан әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы җомгага җыелышкан һәрбер мөселман бәндәсенә ишеткәннәре белән, сөйләүчегә сөйләгәне белән, тыңлаучыларга тыңлаганы белән гамәл кылырга Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә Мәрьям сүрәсендә Ва ин минкум илля варидуха кана аля раббика хатман мaqдия. Сезнең арагыздан ди, адәм балалары арасыннан җәһәннәм аркылы узмыйча калучы булмас. Җәһәннәмгә кермичә, аның аркылы узмыйча калучы булмас, ди. Бөтенесе узачак. Ләкин җәмәгать кайбер кешеләр яшен тизлеге узу аркасында аның ялкынын сизмиләр. Кайбер кешеләр җил кебек, кайбер кешеләр атка атланып, ат белән йөгереп чыккан шикелле узганга күрә аның кайнарлыгын сизмиләр. Бөтен кеше узачак. Мөселманнар да, кәферләр дә. Мушрикләр дә, монафиклар да, барысы да. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сумма нунәҗҗилләзина иттакау". Ләкин без тәкъваларны аннан коткарабыз. Кылдан нечкәрәк кыл, леска. Анардан нечкәрәк кылычтан үткенрәк. Нинди генә үткен кылычлар юк. Мәсәлән, самурайларның кылычларын алып карасагыз, чәч бөртеген дә кисеп ала торган. Шушынардан да үткенрәк булган күпер җәһәннәм өстендә. Менә җәмәгать шуннан узасыбыз бар. Кәнә аля раббика хәтмән мақдия. Ул инде решенный вопрос ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Хәтмән мақдия, ул инде хәл ителгән. Уздырыргамы, уздырмаскамы дигән бернинди килешмәүчелек булырга мөмкин түгел. Кәнә аля раббика, Раббың Аллаһ тарафыннан ди, ул инде хәл ителгән. Менә җәмәгать шушыларны күз алдына китерергә кирәк. Дөрес, әле вакыт җитмәгән. Ләкин күз ачып йомганчы килеп җитәчәк. Кыямәт көне. Аллаһ Тәгалә бит кыямәт көне турында әйтә. Ваттаку яуман, ваттаку яуман турҗауна фихи ила Аллаһ. Куркыгыз, сакланыгыз шушы көннән, ул көнне Аллаһка кайтачаксыз. Бездән сорап тормыйлар. Дөньяга килгән кебек, дөньядан китәбез, Аллаһ каршында җавап бирәбез. Җәһәннәм өстеннән сират күпере. Сумма нунҗилләзина тәкау ва назару залимина фиха җисия. Һәм ди, шушында калдырабыз ди, җәһәннәмгә төшереп шушында калдырабыз залимнарны. Залим кемнәр алар? Үзләренә үзләре залим булган кешеләрне үзләрен үзләре мыскыл итүче, үзләрен үзләре хур итүче һәм кешеләргә залим булган кешеләрне рәнҗетүчеләрне. Бәхилләмәгән кешеләр, бәхилләтмәгән кешеләр шушында тезләнгән хәлдә калдырабыз. Вә нәзәру залимина фиһа җисия. Тезләнгән хәлләрендә калдырабыз. Шуңа күрә җәмәгать сахабәләрнең радиаллаһу анһу, радиаллаһу анһум Сәхабәләргә гел салават әйтәбез пәйгамбәребездән соң. Сәхабәләрнең иң каты борчылган әйберләре кайгылары дип әйтергә кирәк. Ничек котылу? Ничек котылырга? Менә җәмәгать алар ничек, ничек, нинди дәрәҗәдә күз алдына китергәннәр ахирәтне. Ә безнең өчен ул каядыр, кая еракта, томаннар артында, каядыр әллә кая, әле әле кайбер кешеләр әллә була, әллә юк ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, сумма ләм яртабу. Ышанганнан соң шикләнмиләр мөмин мөселманнар ди. Шикләнделәр икән, исламнан чыктың. Гокбә ибн Амир радияллаһу анһу бер вакытны пәйгамбәребездән сорый. Эй Аллаһ илчесе ди. Борчыган әйберен сорый. Мен нәҗәту. Котылу кайда ул ди. Ничек котылырга? Нәрсә белән котылырга? Бөтен уйлары шул. Ул җәмәгать бу сәхабәнең генә түгел, башкаларның да уйлары, кайгылары шушы булган җәмәгать. Мән нәҗә, кайда котылу? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм җавап биреп әйтә. Нәрсә дигән? Котылу кайда? Котыла торган әйберләр күп бит инде. Намазларны укы, уразаларны тот, хаҗ кыл, садака бир, әти-әниеңә итагать ит, әти-әниеңне хөрмәт ит, балаларыңны, хатыныңны тәрбиялә дип әйтеп китәргә була иде барысын да, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм беренче киңәше, котылуның сәбәбе, сәбәп, котылуның сәбәбе әйтә беренче чиратта. Әмсик галәйкә лисәнәк, ди. Телеңне тый, ди. Әмсик дигән сүз тот дигән сүз. Тотып тор, чыгарма. Менә берәр усал этең булса, усал этеңне бәйләп куйган кебек. Чылбырдан ычкынса, җәмәгать бик начар күңелсез хәлләргә китерергә мөмкин. Бер кешедән сораганнар, акыл иясеннән, нишләп утырасың дигәннәр дә, этемне саклыйм дип әйтә ди. Куасың этең, этең күренми. Менә дип әйтә ди. Теленнән күрсәткән. Кешегә ташланмас өчен. Кешене кешегә ташланмас өчен, кешене мыскылламас өчен. Гайбәт сөйләмәс өчен, сүз йөртмәс өчен, ялганламас өчен, мыскылламас өчен һәм башкалар. Бөтенесе тел. Беренче эш итеп пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Муаз ибн Җәбәлгә нәрсә дип әйтә? Мине җәннәткә кертә торган һәм җәһәннәмнән ерагайта торган, җәннәткә кертә торган, җәһәннәмнән ерагайта торган нәрсәне өйрәт әле, эй Аллаһ илчесе, ди. Анарга күп киңәш бирә җәмәгать. Ул озын хәдис, 40 хәдисләр китабында ул бар, җәмәгать. Озын хәдис. Анда ислам, анда ширк кылма, Аллаһка гыйбадәт кыл, анда хаҗ кыл, ураза тот, җиһад кыл, һәм садака бир, башкалар, бөтенесе бар. Ахырдан әйтә, сорау биреп әйтә җәмәгать, Муаз ибн Җәбәлгә әйтә. Әй Муаз ди. Ә сиңа әйтимме, ди, менә шушы мин санап киткән изге әйберләрне тотып тора торган әйбернең нәрсә икәнлеген, ди. Әй, Аллаһ илчесе, әлбәттә әйтегез, ди. Аннары пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, намазларыңны, уразаларыңны, хаҗларыңны, садакаларыңны, җиһадыңны һәм башкаларны барысын да юкка чыгармас өчен ди, куффә галәйкә һәдә ди. Бу әйберне тый ди. Телне күрсәтә. Җәмәгать кайбер кешеләр бөтенләй уйламый торган, начар дип уйламый торган сүзләрне әйтәләр. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: Инна р-раҗула ла ятакалламу бил калимати ла юлқи лаһа балан. Кайбер кеше ди шушындый сүзләр сөйли ди. Аңа исе дә китмичә. Ләкин ул ди аның белән ди җәһәннәмгә, җәһәннәмнең җәмәгать төбе бар, җәһәннәмнең төбенә китә ди 70 еллык юл ераклыгына кадәр ди. Бер сүз аркасында. Менә бая әйткән сүзне генә искә төшерик. Әллә бар, әллә юк. Җәмәгать шушыны гыйбадәт кыла торган, намазга килә торган кешеләр дә ычкындыра кайвакытта. Кем кайткан соңыннан? Бәхәскә керәсең дә дин буенча. Бәхәскә кергән вакытта әйтә, кем кайткан соң аннан? Бетте җәмәгать. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бу кеше ди Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган бер сүз әйтә ди. Һәм аның шуның белән бөтен гамәле юкка чыга. Гамәл, бөтен изге гамәлләре юк шушының аркасында. Лә юлкый ләһә бәлән. Бер нинди игътибар итмичә сөйли ди ул аны ди. Әз генә дә уйламыйча ди. Бер сүз әйтә. Икенче кеше ди, бер сүз сөйли, Аллаһның ризалыгын өмет итеп, Аллаһ риза булган сүзләрне сөйли ди, аны уйламый да ди. Шуның белән ди, аның Аллаһ Тәгалә дәрәҗәләрен күтәрә ди, җәннәттә ди. Бер сүз аркасында. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә әйтте бер кеше хакында. Бер кеше гыйбадәт кыла дин юлында. Икенче берәүне күрә Бәни Исраил вакытында, яһүдләр арасында гөнаһ эшли көн саен. Күрә дә әйтә, гөнаһыңны эшләүдән тукта. Теге кеше һаман шушы гөнаһны эшли. Аннары тагын әйтә, шушы гөнаһыңны эшләүдән тукта, ди. Туктамый. Тагын әйтә, туктамый. Сүз. Әле бу яхшы иде бу сүз, җәмәгать. Тукта дип әйтүе яхшы иде. Көннәрдән бер көнне бу кешенең бик каты ачуы килә. Һәм әйтә шушы кеше хакында: Валлаһи лән ягъфираллаһу ли фулан. Теге шушы бәндәне Аллаһ белән ант итеп әйтәмен ди, аны гафу итмәячәк ди. Шушы гөнаһысы өчен ди, гафу итмәячәк ди. Шушы вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: Мәнилләзи ятәәллә. Кем анда ди, минем исемем белән ант итә, теге кешене гафу итмим дип әйтеп ди. Бу шундый батырчылык иткән, бу инде бу гөнаһ аркасында бетте баш моның, дип уйлаган. Һәм әйткән, юк, гафу итми син Аллаһ Тәгалә. Тәкәбберлек күрсәткән. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ул бәндәне ди гафу иттем ди. Ул бәндәне гөнаһ эшли торган бәндәне ди мин гафу иттем ди. Ә синең изге гамәлләреңнең барысын да юкка чыгардым. Шушы сүз аркасында, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләне узып сөйләргә ярамаганлыгын әйтә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ягъфиру лимән яшәу ва юаззибу мән яшә. Теләгән кешесен газаплый ди, теләгән бәндәсен гафу итә ди. Менә Аллаһ Тәгаләнең эше бу. Теләгән бәндәсен Аллаһ Тәгалә гафу итә, теләгән бәндәсен газаплый. Ләкин син әйтмә, Аллаһ Тәгалә бу бәндәне гафу итми хәзер, дип әйт. Сине тыңламаганга күрә генә. Бер сахаба бер кешене аракы эчкән өчен китерәләр. Аракы эчкән. Һәм аны кыйныйлар. Кем башмак белән, кем нәрсә белән. Кыйныйлар да җибәрәләр. Бераздан тагын эчә. Тагын китерәләр. Тагын кыйныйлар. Тагын җибәрәләр, тагын җибәрәләр дә, җәзаны үтәп, тагын эчә дә, тагын килә. Тагын алып киләләр, тагын кыйныйлар җәмәгать. Бер кеше әйтә, Ләгъәнәкаллаһ. Сине күпме китерергә була ди, шушы аракы эчүең белән ди. Сине күпме китерергә була ди монда ди. Аллаһының ләгънәте булсын ди. Бу зур сүз. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм дәшмә. Дәшмә. Нәрсә дип әйткән җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм? Иннәһу раҗулун юхиббуллаһа ва расуләһу ди. Ул Аллаһ Тәгаләне яратучы һәм пәйгамбәрне яратучы кеше. Ләкин үзен үзе контрольгә ала алмыйча эчкән. Җәзаны үтәгәннәр. Җәзасын биргәннәр. Ә кеше нәрсә ди? Аллаһның ләгънәте булсын. Юкка чыккан нәрсә. Юкка чыккан кеше инде бу. Бу кеше булмый инде. Менә бу сүзләр җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә. Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган сүзләр аркасында кешенең гамәлләрен юкка чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы сәхабәгә котылуның кайда икәнлеген әйткән вакытта иң беренче чиратта телеңне тый ди. Шуңа күрә теге галим әйткән, теге хикмәт иясе әйткән, этемне саклыйм ди. Тел ул афәт. Афәт. Изге гамәлләреңне башка кешеләргә бүләк итүче. Телең кешене рәнҗетсә, син ул кешегә үзеңнең изге гамәлләреңне бүләк итәсең. Телисеңме изге гамәлләреңне бүтән кешегә бирергә? Бер кеше дә бирергә теләмәячәк кыямәт көнендә. Абдуллаһ ибн Мубарак дигән табигыйн әйткән. Абдулла ибн Мубарак дигән бик хөрмәтле табигын була. Әгәр дә ди мин ди берәр кешене ди яманлап сөйли торган булсам ди үзе югында яманлап сөйли торган булсам Мин, ди, яманлап сөйләр идем, ди, әти-әниемне, ди. Чөнки минем изгелегемә иң мохтаҗ кешеләр әти-әнием, ди. Ягъни кешене яманлап сөйләдең икән, изге гамәлләрең анарга күчә дигән сүз. Мин, ди, нәрсәгә ят кешеләргә үземнең изге гамәлләремне бирим, ди. Мин аны, ди, әти-әниемә бирергә дә кызганам, ди. Әти-әниемнең, ди, гаепләрен сөйләр идем, ди. Алар шундый, алар мондый, дип әйтеп. Җәмәгать бөтенесе тел. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң беренче әйберне шушыны әйткән. Бөтен изге гамәлләреңнең әҗер-савапларын тотып тора торган әйбер. Аннары соң шушы сәхабәгә котылу кайда дип сораган сәхабәгә әйтә, "Вәл яса'ка бәйтук". Телеңне тый да, аннары соң иең сине сыйдырсын. Иеңнән бик артык чыгып йөрмә, кирәкмәгәнгә чыгып йөрмә. Бар намазга, бар кирәк булса кибеткә, базарга чыгып кер, кирәгеңне ал да кайт. Анда базарда тагын шулай кеше сөйләп торма, берәр кешене очратып, кешене сатып торма. Иең сине сыйдырсын, ди. Саклан бөтен фетнәләрдән, бөтен бозыклыклардан, бөтен начарлыклардан. Күбрәк иеңдә бул, ди. Хатыныңны, балаларыңны кайгырт, ди. Үзеңне кайгырт, ди. Һәм шушы хәдиснең ахырында әйтә, Вәбки аля хатиәтикә. Ела үзеңнең хаталарың өчен, ди. Кешенең гөнаһларын тикшереп йөреп, менә ул фәлән, ул тегән дип әйтеп булмаган яла ягалар ди, ягып, ифтира, бухтан, яла ягалар ягып йөрмә ди. Вәбки аля хатиәтик. Хаталарың өчен ела ди. Ягъни хакыйкый елау белән ела ди. Үзеңнең күпме хаталарың. Бер галимнән сорагач, бер дә ди, кеше турында сөйләгәнеңне ишеткәнем юк дигәч, мин ди, үзем ничек котылырга белмичә утырганда, нәрсәгә миңа кешеләрне ди тикшерү? Мин үзем ничек котылырга белмим әле монда, ди җәмәгать. Менә бу иң мөһим әйбер булганга күрә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аны күп хәдисләрендә кабатлаган. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да Аллаһ Тәгалә биргән шушы олы нигъмәтнең кадерен белеп, ягъни олы нигъмәт ул тел, Аллаһны зикр итүдә, Коръән укуда, вәгазь сөйләүдә, гыйлем бирүдә, гыйлем алуда, файдалы сораулар бирүдә, кешеләр белән күркәм аралашуда, кешеләрне ислам диненә өндәүдә, гомумән, яхшылыкта кулланып яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә. Акулю каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәми'уд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.